в трезвом состоянии водители попались. Юл хәрәкәтенең иң актив катнашучылары әле яңа гына машина йөртү таныклыгы алган яшьләр өчен экскурсия бара. Зей политехник колледж студентларын юл хәрәкәтеннән соң махсус стоянкага урнаштырылган автомобильләр белән баш дәүләт автоинспекциясе башлыгы Рамиль Гарифуллин таныштыра. В преддверии Дня памяти жертв ДТП уже в третий раз в рамках единого дня БДД Заинского политехнического колледжа совместно с ОГИБДД и ГБУ БДД проводится экскурсия на специализированную стоянку. Стоянкага авариядан соң китерелгән транспорттан башлап исерек хәлдә идарә иткән юл хәрәкәте кагыйдәләрен тупас бозган машина йөртүчеләрнең техникалары да бар. Яшьләр дә әлеге экскурсияның әһәмиятле булуын яшерми. Юл йөрү кагыйдәләрен яттан беләләр. Не обгонять, не гонять, на летней резине в гололед не выезжать, лучше подождать, поехать переобуться спокойно. Агымдагы елда Зәй юлларында зыян күрүчеләр белән 20 юл транспорт хәрәкәте булган. Шуның 5-сендә кеше гомере өзелеп, 25 кеше яраланган. Адилә Бөрханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.